Uçtағы құм кебек. Құмны ұшқа салсаң, бармақ араларынан әкірен-әкірен аға башлай. Ағуын тоқтатым деп бармақларыңны қыса түшсәң, тағы да тезірек аға башлай. Уштағы құмның кеміп баруы Фәнярны да, Люсияны да қорқытмады. Ішленген ішінің ұлылығы, үтәлген юлның яптылығы һәр түрлі қорқуларны жеңейді. Әбет, ике йөрәкне тоташтыручы мәхәббәт күперенең менә сына, менә җимереләм дигән шаклары булмады түгел. Кемнәрдер ул күпергә ут та төрттеләр. Кемнәрдер терәкләрен кисәргә маташты. Күпер сынмады. Җимерелмәде. Ул әллә каян балкып, матурлыкны күрә белүчеләрне сокландырып торды. Илсия үзенең мәхәббәтенә тугры булган кебек, Фәнияр да үз девизына мәңге тугры калды. Ә девизаның мондый иде: язмыш синең тез астына китереп сукса, егылмас өчен якасына ябыш. Утларга салса, үзең аннан да көчле ян. Шул вакыт син аның кызуын сизмәссең. Суларга ташласа, күбек шикелле өскә күтәрелеп чыкма, асыл таш булып төпкә бар. Ялтырауны күреп шумып алырлар. Кар урманнарда адаштырса, кояшка карап юл сайла. Ташлар белән бастырса, шишмәгә әверелеп иреккә авырыла. Җиргә күмсә, орлык шикелле тишелеп чык. Нинди генә очракта да җиңәргә өйрән. Көчле рухлылар гына үз максатларына ирешә алалар. Түземнәр генә